Татарстанда әлеге ковид шикләүләрен гамәлдән чыгарырга җыенмыйлар. Бу хакта Инстаграмда турыдан-туры эфир барышында республика вице-премьеры ковидка каршы көрәш буенча республика штабы җитәкчесе Ләйлә Фазлыева хәбәр итте. Турыдан-туры эфир барышында антитенчикләр буенча QR-кодларны кайчан бирә башлыйлар, укучылар дистанцион укуга китәрме дигән сораулар да бирделәр. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Пандемия башланганнан бирле бер көндә яңа рекорд. 1000 ярымнан артык авыру теркәлгән. 444 кеше хастаханәгә салынган. Турдан-туры эфир барышында билгеләп үтелгәнчә, медицина хезмәткәрләре авырлы хатын-кызларны, хроник авырлы өлкәннәрне үз контрольләренә алган. Вакцинация темплары яхшы, әмма шикләүләр бетерү турында сөйләргә иртәрәк. Шуңа күрә битлекләр, антисептиклар һәм QR-кодны тикшерү гамәлдән чыгарылмый. Те, кто трепетно относится к своему здоровью и здоровью близких. Шикләүләр бетерелгәч тә үзеңнең якыннарының сәламәтлегенә игътибарлы булырга кирәк. Гадәттә яз көнне кискен вирус авырулары көчәйгән вакытта битлек режимы саклана. Февральдә дә авырулар чигенми әле. Шуңа күрә шикләүләр бетерелә калса да битлек режимы сакланырга тиеш. Республикада грипп, кискен вирус авырулары сәбәпле Актаныш, Минзәлә һәм Тукай районнарында эш мәктәп тулысынча ябылган. Һәр мәктәптә укучылар көн саен иртәнге тикшерү уза. Сыйныфларда авыручылар 20%-тан артык булса, дистанцион укуга күчәләр. Шимбә көнне мәктәпләрдә сафхавада чаралар үткәрергә тәкъдим ителде. Шулай ук 6 февральдән үз көченә кергән яңа чаралар турында да фикер алыштылар. Коронавирус белән авыручыларның больничный кагазларын кабат тест ясамыйча ябалар. Хәзер поликлиникалардагы киеренкелекне исәпкә алып, авыруның беренче билгеләре буенча 122 номерлы кайнар линия телефонына яки дистанцион консультациягә, больничныйны рәсмиләштерү өчен яшәү урыны буенча поликлиникага мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Роспотребнадзор белгечләре шулай ук лаборатор тикшерүләрне медицина учреждениеләрендә узарга киңәш итә. Фәнис Мөхәммәтов, Илмира Исмәгыйлова, Татарстан яңалыклары.